Күргәзмәдә безне каршы ала торган беренче экспонат ул дини шундый ядкәр һәм ул кечкенә генә пыяла колбада урнаштырылган Мөхәммәд пәйгамбәрнең сакал бөртеге. Казан төбәгендә хатын-кызлар кигән күлмәкләрдә башкачарак тукымалар кулланылса, Себердә яшәгән татар хатын-кызлары күлмәкләрендә Бухара, Самаркандта җитештерелгән тукымалар һәм шул төбәккә хас төсләр һәм кайбер күлмәкләрнең дә элементлары хас һәм бу төрлелек шундый татар сәнгате, гамәли сәнгатенең байлыгын, күп төрлелеген күрсәтә. Без ияләшкән сезнең белән тәсбихларның хөрмә төшеннән ясалганына әйме, монда якынрак килсәгез, башка бер төрле тәсбихны күрерсез, ул щука балыгы сөягеннән ясалган. Шунда Себердә кул астында нинди материал булган, шунардан ясаганнар. Гомумән бу социаль челтәрләрдә дә без күргәзмәне анонс биргәч, шундый пәйда булган сорау Себер татарлары һәм Идел татарларының, Казан татарларының әйме бер туган халык булуы, ләкин ниндидер теге аермалары булуы һәм без үзебезчә әлбәттә музей хезмәткәрләре монда галимнәребезнең фикеренә таянабыз һәм бу сорауда Себердә Казанга караганда бераз башкачарак караш булганын беләбез. Инде шәхсән күргәзмәдәге бер әйберләргә килгәндә, мин сезнең белән шушы маңгайны баш хатын-кызлар костюмында башны каплый торган бер элементка юнәлтәсем килә. Себер татарлары аны Сарауц дип атый һәм безнең музей хезмәткәрләре фотографияларда, шундый 20-нче гасыр башындагы фотографияларда, ниндидер реконструкцияларда аны Себер татар хатын-кызларында Казан татар хатын-кызларының костюмындан шундый принципиаль аермасы дип күрсәтәләр. Һәм Төмән музейыннан китерелгән бу әйбернең без тарихын өйрәндек, карадык һәм аны тасвирламасында, аның шушы әйбернең тарихында бик кызыклы бер факты бар. Әйме, бу киемне Себер татар хатын-кызлары кигән, ләкин аның ясалу урыны Казан. Бүгенге көндә әле алда җанисәп алуда алдаемы шундый бер аның шундый сәяси ясылыгы да бар, ләкин безнең өчен монда чын әйберләр күрсәтү һәм халкыбызда 100 гасырлар дәвамында кадерләп саклаган әйберләрне күрсәтү һәм аларга игътибарны җәлеп итү. Безнең максатыбыз